إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. قال الله في محكم تنزيله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Ғалымнарны юктан бар кылып, безләрне халык иткән, тәрбияләгән Аллаһ Раббыбызга барча хәмд сәнәләребез, улуглау мактауларыбыз булсын. Шәһадәт китерәмен, Аллаһтан башка гыйбадәт кылырга лаеклы зат юктыр. Аллаһ бар, Аллаһ бер. Һәм шәһадәт китерәмен, Мухаммад ибн Габдуллаһ Аллаһның хак илчесе, тугры пәйгамбәре һәм шәриф булган кулыдыр. Аллаһ аңа, аның гаиләсенә һәм аның сахабаларына салават шәрифләрен насип әйләсә иде. Аллаһ Раббыбыз изге китабында әйтә: "И иман китергән бәндәләр, Аллаһтан хакыйкый тәкъвалык белән куркыгыз һәм бары тик мөселман булып кына үлегез" диде. Әмма бәъд, мөхтәрәм җәмәгать, әлхәмдүлилләһ, менә хәзер без сезнең белән җәйнең иң иссе вакытларында яшибез, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм гомумән җәй булсынмы, көз булсынмы, кыш булсынмы, яки яз булсынмы, һәммәсе дә без бу дөньяда яши торган ел фасыллары, мизгелләре, һәм алар һәммәсе дә Аллаһы Тәгаләнең хикмәте белән, Аллаһы Тәгаләнең карары һәм әмере белән күчеп баралар, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм Аллаһ Тәгалә Раббыбызның безгә биргән рәхмәте безнең хәтта яшәү урыныбыз да безнең нәкъ үз урынында. Кояшның үз торышы да нәкъ үз урынында. Әгәр дә Аллаһ Раббыбыз кояшны әз генә якынрак китергән булса, бу дөньяда беркем дә яши алмас иде. Һәммәсе дә янып, үлеп бетәрләр иде. Әгәр дә Аллаһ Раббыбыз кояшны тагын да яраграк куйган булса, салкыннан беркем дә яши алмас иде. Һәм шуңа, мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһы Тәгалә безгә мөэминнең тормышында очрый торган барлык нәрсә, шул исәптән ел фасыллары, һава торышы һәм башкасы, барысы да безгә гыйбрәтләнер өчен, безгә уйланыр өчен күрсәтелә. Һәм Аллаһы Тәгалә Куръанда әйтә: "Юқаллибуллаһу ал-лейла ван-нахар, инна фи залика ла'ибра лиулил абсар." Аллаһы Тәгалә әйтә, Аллаһ ди, төн белән көнне алмаштыра дип әйтә. Алмаштырып бер-берсен тора дип әйтә. Һәм бу күренештә дә бик зур гыйбрәт бар акыл ияләренә дип әйтә Аллаһы Тәгалә. Икенче бер аятында: "Аллазина язкуруналлаха қияман ва қуудан ва ала джунубихим." Мөэминнәр алар Аллаһны басып торган килеш, утырган килеш һәм хәтта яткан килештә искә алалар. "Ва ятафаккаруна фи халқис самавати вал ард." Һәм алар, мөэминнәр, күкләрне һәм җирне барлыкка китерү хакында уйланалар. Фикер йөртәләр дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Һәм алар әйтерләр ди: "Раббана ма халакта һаза батилан субханак фақина азабан-нар." Алар әйтерләр ди: "Эй Раббыбыз, син бу бар нәрсәләрне былай гына яратмадың. Уен өчен яратмадың, заяга гына, зәргә генә яратмадың. Син барлык кимчелекләрдән паксың һәм безне җәһәннәм утыннан сакласаң иде" дип дуга кылырлар, дип әйтә Аллаһы Тәгалә. Һәм шуңа, мөхтәрәм җәмәгать, безнең яшәгән һәрбер көнебез, безнең яшәгән һәрбер торышыбыз ул безгә уйлар өчен, ул безгә нәтиҗәләр чыгарыр өчен,
тормышыбыз хакында, бу күренешләр хакында үзебезгә дөрес гыйбрәтләр алыр өчен күрсәтелә. Һәм берничә шул гыйбрәт хакында бүген сезгә әйтеп узасым килә. Иң беренчесе, әлбәттә, җәйнең исселеге безгә кыямәттәге торышны искә төшерергә тиеш. Менә бүген безнең 33 градус Яндекс погода күрсәтә. 33 градус. Иссенең башланганына әле бер атна булды микән, юк микән белмим. Якынча бер 5-6 көндер, Ләкин уйлап карагыз, җәмәгать. Бер атна 33-35 градус. Без авырыйбыз, без тирлибез, безгә рәхәт түгел, безгә авыр, без зарланабыз, качырга тизрәк телибез. Уйлагыз, кыямәт көне 50 000 ел буена дәвам итәчәк. 50 000 ел буена бер адәм заты да үз урыныннан кузгалмаячак, хәтта хисабы хакында, шушы эшләгән гамәлләре хакында хисап тотканчыга хәтлек. Һәм андагы торыш ул гадәти торыш булмаячак. Пәйгамбәрбез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, кыямәт көнендә мәхлукларга кояш шул хәтле якынайыр ки, хәтта ул ди 1 миль дәрәҗәсендә аларның үсләрендә торыр дип әйтә. Һәм менә бу хадисне риваят кылучы сахаба ул әйтә 1 миль ди, мин белмим ди. Аллаһ илчесе монда 1 миль, ягъни миля озынлык билгесе турында әйттеме ди, яки күзгә сөрмә тарта торган кичкенә таякчык турында. Аның да исеме миль дип атала. Аның турында әйттем икән дип мин белмим дип әйтә. Ягъни ничек кенә булмасын, кояш бик якын булачак ди. Һәм Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, һәм кешеләр ди гамәлләренә карап үзләренең тирләренә батачаклар дип әйтә. Һәм кемнеңдер тире аларның тубык сөягенә хәтле булыр ди, кемнеңдер тире аларның тез башларына хәтле булыр ди, кемнеңдер тире киндигенә хәтле булыр дип әйтә. Кемдер тиренә шул хәтле батыр ки, гөнаһлары өчен, бузык гамәлләре өчен, ул шул хәтле аннан тир агыр ки, ул хәтта сөйләшә дә алмас дип әйтә. Пәйгамбәрбез авызына күрсәтә. Авызын да ача алмас дип әйтә. Шул хәтле тирнең күплелегенә. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, менә бу кыямәт торышы. Һәм безгә дә җәй көне яшәгәндә дә, менә шул кыямәтне искә төшереп, безгә дә мин нәрсә әзерләдем микән? Минем тирләрем кайда хәтле күтәрелер микән дип үзебезгә сорау бирергә тиешбез. Һәм әлбәттә, кыямәтне искә төшер, хәзер нигә кояшка чыгып бас та шуны кояш астында пешеп тур дип беркем дә әйтми. Әлбәттә алай түгел. Кояш әгәр дә сиңа зыян китерә икән, исселек икән, кер өеңә, кер машинаңа, кер анда башка җиргә. Һәм әлхәмдүлиллаһ, Аллаһның рәхмәте. Бүгенге көндә хәтта кондиционер да ул гадәти бер әйбергә әйләнеп бара. Бүген квартирага кондиционер кую дигән әйбер ул теге элек роскош шикелле кабул ителгән булса, ул бүген безнең просто гадәти бер әйбер. Просто кирәк, чтобы шушы исселектә рәхәтләнеп торырга, яшәргә, йокларга дип кеше куя. Уйлап карагыз, Аллаһның рәхмәте. Әби-бабаларыбыз ничек тилмергәннәр. Алар вакытында нәкъ шундый һава торышы булган. Алар вакытында теге шушындай йомшак кына ниләр булмаган. Алар да нәкъ шулай безнең кебек тилмергәннәр. Ләкин бүген безнең тормышыбыз рәхәтләнде, әлхәмдүлиллаһ. Машинага кереп утыралар, кондиционер. Кибеткә керәләр, кондиционер. Мәчеттә хәтта, бүген кеше күп, бүген әзрәк җитми торгандыр. Хәтта мәчетләрдә дә кондиционер. Өйнә кайта, өйдә дә рәхәт. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, беркем дә газаплан бу дөньяда дип әйтми. Ләкин бу дөньяның күренешләрен күреп, үзеңә гыйбрәт ал дип әйтәбез, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм шулай ук Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям икенче бер хадисендә әйтә, кыямәт көнендә кешеләр дип әйтә, үзләренең тирләренә батып торырлар ди. Һәм кайсы бер тирләре дип әйтә, ул ди хәтта 70 терсәк ераклыгында агып торыр дип әйтә. Менә урамга су агып, колонканы ачып калдырсаң, су агып торса, ул су агып китә, шулай бит? Ул кайда булса агып чыга. Һәм менә кешедән аккан, елга кебек аккан тир дип әйтә кыямәт көнендә Пәйгамбәрбез. 70 терсәк ераклыгына хәтле артыр, барыр дип әйтә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям. Һәм кайсы бер кешеләрнең дип әйтә, тирләре шул хәтле агыр ки, колакларына хәтле дә күтәрелер дип әйтә.
Һәм менә мөхтәрәм җәмәгать, әлхәмдүлиллә, бүген дә шушы эсселектән качып котылырга урыннар бар. Әмма ләкин кыямәттә качырлык урын булмас. Кыямәттә беркем дә, бер кайда да ул качып нитә алмас. Яки син зуррак кеше, кая синең артыңа качыйм әле, синең кая күләгә ясалы миңа дип, кыямәттә беркем дә әйтә алмас, мөхтәрәм җәмәгать. Бер нинди күләгә булмас. Хадистә әйтелә, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә, 7 төр кешене кыямәттә Аллаһ үзе барлыкка китергән күләгә астында саклар ди, һәм ул күләгәдән башка бүтән бер нинди күләгәдә булмас дип әйтә Пәйгамбәрбез. 7 төр кеше. Нинди кешеләр алар? Нинди кешеләр без бүген кондиционер астына кирип качкан кебек? Алар кыямәттә Аллаһ рәхмәте, нигъмәтеннән алар нәрсә эшләрләр? Алар шул күләгә астында сакланырлар. Бу аларга Аллаһның рәхмәте булыр. Нинди кешеләр алар? Пәйгамбәрбез әйтте, беренчесе ди ул гадил имам дип әйтә. Үзенең халкын, үзенең кул астындагы булган кешеләрен зулмлык китермәгән, рәнҗетмәгән гадил имам ди. Икенчесе яшьлегеннән алып гыйбадәттә тәрбияләнгән мөмин кеше ди. Өченчесе йөрәге мәчетләр белән бәйләнгән кеше дип әйтә. Дүртенчесе Аллаһ ризалыгы өчен бер-берсен хөрмәтләгән, бер-берсен очрашкач та Аллаһ ризалыгы өчен очрашалар. Аерылганда да Аллаһны искә алып аерылучы 2 кеше дип әйтә. Һәм шулай ук чибәр һәм абруйлы хатын-кыз зинага чакырып та аңа отказ биргән һәм мин Аллаһтан куркам дип әйткән кеше ди. Һәм шулай ук садакасын шул хәтле яшереп биргән кеше ки, аның хәтта сул кулы уң кулының нәрсә биргәнен белмәгән кеше дип әйтә. Һәм соңгысы ул ди үзе генә калганда Аллаһы Тәгаләне искә төшереп елаган кеше дип әйтә. Менә шушы 7 төр кешеләр, аларның иманнары сәбәпле, аларның шушы тырышлыклары сәбәпле, ихсаннары сәбәпле, алар кыямәт көнендә күләгә астында сакланырлар дип әйтелә. Димәк, мөхтәрәм җәмәгать, бу җәйнең эсселеге безгә кыямәт мәхшәр мәйданы турында искә төшерергә тиеш. Шулай галимнәребез әйтә, җәй эсселеге җиткәндә ди, җәһәннәм утының көчлелеген искә ал дип әйтәләр. Ягъни җәһәннәмдә әгәр дә хәзер безгә менә кояш яктыртып тора, безгә авыр икән, тиребез ага икән, безгә некомфортны икән, җәһәннәмдә нәрсә булачак? Бер кем өчен дә сер түгел, Пәйгамбәрбез моны күп хадисләрендә әйтә, җәһәннәм уты бу дөнья утыннан 70 тапкыр артыграк булачак дип әйтә. 70 тапкыр көчлерәк. Ә без 10 минут кояшта тора алмыйбыз, мөхтәрәм җәмәгать. Безнең тәнебез кызарып бетә, безгә рәхәт түгел, тирли башлыйбыз, башыбыз авырта башлый. Алла сакласын. Хәтта тепловой удар булырга мөмкин. Ә җәһәннәм утына ничек кеше түзергә тели микән? Һәм бер хадистә әйтелә, Сахих аль-Бухари һәм Муслим хадисләр җыентыгында китерелә, Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте ди. Җәһәннәм уты Раббысына дәгъва белдерде дип әйтте. Зарланды ди. Һәм әйтте: "Эй Раббым, минем бер өлешем икенче өлешемне ашый башлады. Миңа һава алырга рөхсәт итсәң иде" дип әйтә. Һәм бер һава алуы кыш көне, икенче һава алуы җәй көне дип әйтә Пәйгамбәрбез. Һәм шунда Пәйгамбәрбез дәвам итә. Һәм җәй көне иң иссе булган көн дип әйтә, ул җәһәннәмнең шушы сулу алган, һава алган көне дип әйтә. Һәм кыш көне дә иң суык, иң зәмһәрир суык булган көне дип әйтә, ул ди җәһәннәмнең икенче сулыш алган вакыты дип әйтә Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям. Бу мөхтәрәм җәмәгать кемнеңдер уйлап чыгарган сүзе түгел. Бу Пәйгамбәрбездән килгән сахих бер хадис. Һәм без мөмин, мөселман буларак мондый сүзләрне ишеткәндә аманна би раббина дип әйтергә тиешбез. Сәми'на ва атa'на, ишеттек, иман китердек, буйсындык дип әйтергә тиешбез. Һәм шуңа мөхтәрәм җәмәгать, нәрсә генә ишетсәк тә, нәрсә генә укысак та Коръәннән яки Пәйгамбәрбез сүзләреннән безнең күңелебездә нәрсә булып торырга тиеш? Моны кабул иттем, моңа буйсындым, моңа иман китердем дип әйтергә тиешбез, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм шуңа күрә ул чынлап та шулай.
Нинди генә кешеләр нәрсә генә әйтсәләр дә, ләкин бу хаклык, мөхтәрәм җәмәгать. Һәм җәй көне, иң эссе көннәр вакытында менә шушы җәһәннәмнең сулыш алуы дип уйлап, җәмәгать, җәһәннәм утын искә төшерсәк, һәм аннан саклануны без инде әгәр дә гамәлгә куйсак, ул вакытта иншалла бар да яхшы булыр. Шулай ук Аллаһ Раббыбыз әйтә, Кудси хадистә Аллаһ Тәгаләнең сүзләре китерелә. قال الله عز وجل يؤذيني ابن آدم يسب الدهر وأنا الدهر وبيدي الأمر أقلب الليل والنهار. Адам баласы дип әйтә, мине рәнҗетә ди. Ул ди вакытны сүгә дип әйтә. Вакытны һәм вакыт белән бәйле булган бар нәрсәне сүгә дип әйтә. Ләкин бит вакытның хуҗасы мин дип әйтә Аллаһ. Һәм минем кулымда барлык хөкем, һәм мин төн белән көнне алмаштырам дип әйтә Аллаһ Тәгалә. Менә бу хадистән без нәрсә аңлыйбыз, мөхтәрәм җәмәгать? Безнең һава торышлары һәммәсе Аллаһның хөкеме белән, идарасы белән барлыкка килә. Кеше бүген ничек кенә күкрәгенә какмасын, мин фәлән, мин төгән дип әйтмәсен, ул җәмәгать бу эсселекне бетерә алмый. Ул җәмәгать яңгырлы көнне дә ул ниләрне бөтен ниләрне куып бетерә алмый. Һәм шуңа күрә кешенең бүген әйме, аның мөмкинчелеге ул юк диярлек. Һәм безнең белән була торган һәрбер шушы һава торышлары булсынмы, шушы ел фасыллары булсынмы, ул Аллаһы Тәгаләнең әмере белән, Аллаһы Тәгаләнең идарасы белән. Һәм шуңа тел теш тидергә ярамый. Нигә булай эссе, нигә булай салкын, туйдым, фәлән, төгән, ну что за такое погода дип кемдер әйтергә мөмкиндер, мөхтәрәм җәмәгать. Алай әйтергә ярамый. Әйе, әгәр дә сиңа эссе икән, әгәр дә сиңа салкын икән, калынрак киен, эссе булса, күләгә булган җирдә утыр. Әмма ләкин шушы ел фасылларына, һава торышларына тел теш тидергә ярамый, мөхтәрәм җәмәгать, чөнки алар Аллаһы Тәгаләнең идарасы һәм хөкеме белән тормышка ашырылалар. Һәм шулай ук, мөхтәрәм җәмәгать, ахыр сүземдә инде әйтеп узасым килә, шушы эссе вакытта да, шушы кояш кыздырганда да без җәмәгать бер-беребезгә карата инде хөрмәтле булырга тиешбез. Бер-беребезгә карата уйланучан һәм бер-беребезнең халатын инде белеп, аңлап, һәрберебезгә яхшылык эшләргә тиешбез. Һәм шуңа күрә хәтта эссе вакытта да, әгәр дә киемнәрең пишранды икән, тирләде икән, тир исе аңкып тора икән, җуын. Күп галимнәр әйттеләр, әгәр дә киемеңнән тир исе чыкса ди, җуынырга мустахаб дип әйттеләр. Желательно помыть свою одежду для того, чтобы от тебя не несло потом, запахом пота. Һәм шуңа хәтта, мөхтәрәм җәмәгать, җомга көнне гусл алуның хикмәтен кайсы бер галимнәр әйттеләр, нигә Аллаһ илчесе балиглыкка җиткән һәрбер мөселманга җомга көнне гусл алырга тиешле дип сүзләрендә аның хикмәте нәрсә дип әйттеләр? Ягъни атнага бер генә тапкыр булса да җунып чыксын инде. Атнага бер генә тапкыр булса да чистарынсын инде. Үзен пөхтә, тәртиплектә тотсын инде дип шушы сүз пәйгамбәрнең сүзләренең мәгънәсе дип әйттеләр галимнәр. Һәм шуңа бүген дә менә эссе көннәр шулай бит, үзебезгә игътибарлы булыйк. Шушы сасы исләр киемнәрдән әйме алмаштырып, юынып, үзебезне пөхтә тотыйк һәм башкалар белән очрашканда да шушы сасы истән аларны рәнҗетмик, аларга зыян китермик шушы исләре белән. Һәм шуңа, мөхтәрәм җәмәгать, Аллаһы Тәгалә Раббыбыз безгә шушы вакытларда да, я Раббым, безнең әҗерләребезне артырса иде, безнең гөнаһларыбызны ярлыкаса иде, һәм кыямәт көнендә дә, я Раббым Аллаһ, синең каршында басып торганда да күркәм рәвештә хисапны уссак иде, я Раббым, җәннәт әһелләреннән кылсаң иде, һәм кыямәт көнендә дә, мәхшәр мәйданында да безне күләгәдә сакласаң иде, я Раббым Аллаһ. أقول ما تسمعون وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم.